Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad wa ala sahbihi ajmain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bu endi Ramazon oyi, ro'za tuta turgan oy. No еще namoz o'qiy turganda oy, unutmasqa kerak. Tege bir hazrat сөйләгән, tege xo'jaga borganlarda, namoz vaqti җиткән инде. Анда bir ират булган, бабай булган микән инде. Намазга әйдә киттек намазга дип әйткәннәр мәчеткә инде. Теге бабай әйткән, мин монда намаз укырга килмәдем дигән, мин монда хош кыларга гына килдем дигән инде. Шуның өчен Рамазан ай ул теге бу ураза тота торган ай дигән сүз түгел, бу намаз укый торганда ай әле. И плюс еще дополнительный изгелек кыла торган айлар, Коръан укый торган, зикр тасбихлар әйтә торган, андары кешеләргә күбрәк изгелек кыла торган ай. Бик мөһим менә безнең ниятебезне Аллаһ ризалыгы өчен кылырга бигрәк тә. И шушы ниятне контрольдә тотарга тырышырга кирәк. Бер галим да әйткән, иң авыр минем өчен булды ди, ниятне тотарга ди. Постоянно Аллаһ ризалыгы өчен тотарга ниятне кирәк тырышырга. Чөнки ният ул үзгәрә, кешедә үзгәрә. Ул может рияга кирип китәргә, кеше күрсен өчен, кешене аны мактасыннар өчен инде. Бу ният безнең эштә, безнең үзебезнең эшебездә бу. То есть без кешенең ниятен тикшерә алмыйбыз кешенең. Тикшерә дә не имеем права, потому что яшәргән. Но үзебезнекен тикшерә алабыз. Без үзебез Аллаһ кашанда җавап бирәбез кеше өчен түгел инде. Шуның өчен бигрәк тә бик мөһим үзебезнең ниятебезне постоянно контрольдә тотарга, ул булсын Аллаһ ризалыгы өчен. Мәчеткә Аллаһ ризалыгы өчен намаз укырга киләбез. Намаз укырга килсәк, намазны көтеп утырсак монда, без бит инде монда нәрсә, без ия кайтып китәрлек, но безнең нәрсә тота намаз уку. И шушы безнең вакытыбыз намаз укыган шикелле савап языла. Намазда булган шикелле савап языла. Менә монда сез кашан ифтардан соң күпме көтәсез намаз, сонда бер сәгать мели күбрәкме көткән өчен савап языла намаз укыган шикелле инде. Менә бу хәзер намаз белән дәвам итәбез иншаллах. Аллаһ Тәгалә Коръәндә әйтә: "Ваъмур ахлака бис-салати вастабир алейха, ла нас'алука ризқа, нахну нарзукук вал гакибату лит-тaqва." Гаиләңә намаз укырга әмер ит, һәм аңа карата сабыр бул. Менә монда намаз уку үзебез генә түгел, гаиләне дә тырышырга кирәк намазга индерергә. Баланы инде индерергә җиңел. 7 яшьтән 10 яшькә аны өйрәтеп була. Аны 14 яшьтән соң уже авырак килә. 14 яшьтән соң уже приказ бармый, аңар кирәк киңәш бирү. Ягъни взрослый кеше 14 яшькә арткан соң уже бала буламы, зур буламы, аны мәҗбүрләп булмый. Баланы да булмый. Баланы просто аңлатасың, ни өчен намаз укырга кирәк, ни өчен ураза тотарга кирәк, аның фазиләтләрен, өстенлекләрен Аллаһ та нәрсә бирә намаз укыган өчен, ураза тоткан өчен нәрсә бирә безгә Аллаһ Тәгалә. Шуны анаткач балага ул бар теге әзрәк кирип бара иншаллах. Гаиләгә намаз укырга әмер ит, һәм аңа карата сабыр бул дигән. Әле моңа сабыр да кирәк. Балаларны намазга өйрәтеп, әле аңар сабыр да кирәк. Аларны контрольдә тотарга кирәк намаз уку буенча. Чөнки кайберләре намаз укымаска может, кай вакытта ялкауланырга да может, ураза тоту буенча нәкъ шулай ук. Шуның өчен аны йомшак белән әйтәсең инде. Мәсәлән, намазга кирәк индерергә, любой вообще дингә кирәк йомшак белән индерергә кирәк. Әгәр дә Коръәндә Аллаһ Тәгалә әйтә Пәйгамбәр саллаллаһу әгәр дә син каты булсаң ди, синнән бөтен шу качар иде. Мөхәммәд Пәйгамбәр саллаллаһу йомшак булган. Нигәдер дингә карата кеше катылана башлый теге. Үзе кинәт кенә дингә килә дә, намазга баса да, итли бөтен семьяны моментын бастырга, алай килеп чыкмый ул. Үзең ничек килдең син әле намазга әле? Монда кирәк постепенно синде матур сүзләр белән кирәк, йомшак белән. Мәсәлән, баланы уятасың икән намазга, улым, кызым, әйдә намазга тор әле, теге намаз укып алдык әле. Менә шундый матур сүзләр белән инде. Улым, әйдә намазга тор әле түгел, теге намаз укыдыңмы? Менә шундый рәвештә ярамый итәргә инде. Или мәсәлән, мәктәптән кайта, ничек намаз укыдыңмы, юкмы дип. Тоже андый строгий формада ярамый. Уландары бала теге сформироваться итә, психологиядә намаз ул авыр әйбер, куркыныч әйбер, игел аны өчен мине урышалар дип, андары уже отвращение намазга булачак инде. Яндары теге намазлыкны җәйди икән, бала шунда йөри икән, йөрсен шунда.
Буларга тиешту, что намазлык җәйдек, балалар шунда йөри, и без аны теге куып җибәрәбез. Аны кит монан дип инде. Ул андары үскән саен теге башында сформироваться итә шундый әйбер, что намаз уку, намазлык ул, теге әйбер түгел инде, дип уйлаячак ул аны. Шуның өчен дингә индегәндә дә матур итеп, йомшак белән андары бүләкләр биреп, намаз укыган өчен, ураза тоткан өчен бүләкләр биреп. Мәсәлән, бер көн ураза тота икән, 100 сум, 200 сум кемнең мөмкинчелеге бар инде. Андары Рамазан беткәч, гаетә зур бүләкләр бирү. Безнең кызганычка каршы өйрәнгәнбез, теге яңа елда бүләкләр бирү, 8 мартта, 23 февральдә бирәк тә теге, мәсәлән, туган көннәр китте. Но өйрәтмибез баланы дини әйберне тотты икән, тырышты икән, аңар бүләк бирү. Безнең гаетебез җитте икән, аңар бүләк бирү. Корбан гает җитте икән, аңар бүләк бирү. Менә шушы белән бәйләргә кирәк үзебезнең балаларыбызны бүләк белән инде. Ул теге безнең өчен савап та була аны өчен иншалла. И без үзебезнең балаларыбызны дингә өйрәтәбез шулай. Аллаһ Тәгалә әйтә, без синнән ризык сорамыйбыз, үзебез сине ризыкландырабыз ди. Ягъни намаз мине теге ризыктан мәхрүм калдырта дип, менә һәр намаз укысам, миңа һәр ничек эшкә барам, эшлисе бар. Намаз ул ризыктан тыймый, то есть эштән тыймый. Ул вакыт күп алмый инде ул. Мактаулы ахырга нәтиҗә кыямәт көне тәкъвалык өчен булачак. Аллаһ Тәгалә бу аятта безнең телдә әйтсәк, намаз уку сәбәпле ризык тапмаячакмын, эшем бармаячак дип кайгырма. Ризык белән сине мин тәэмин итәм дигән мәгънәне оныта. Ризык белән Аллаһ тәэмин итә. Но бу әйтелми то, что теге эшне эшләмәскә кирәк. Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаһу бер кешене күрде дә, кулында мозоль. И шушы кулны бөтен кешегә күрсәтте. Менә бу кулны ди Аллаһ ярата ди, һәм аны ишесе ярата ди. Просто бу анатыла то, что эшне өстәнрәк намаздан өстәнрәк куйра ярамый. Намаз вакыты җитте, намаз укы, анда эшне эшлә дигән. И эшне дә тоже эшләргә кирәк дигән инде. Чөнки Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаһу әйтте, иң тәмле ризык ди, үзең кулың белән эшләгән ризык ди. Үзең кул белән тапкан ди. Давуд пәйгамбәр үзең кулы белән эшләгән ризык белән ашады ди. Теге историядә килә, то, что Давуд пәйгамбәр ул патша булган. Патша булып, ул тимерче булган. Тимердән теге кольчугалар ясап, аны саткан икән. Шун белән ул акча эшләгән. Бүген көндә бит инде теге президентлар буламы, алар бит тимер белән маташмыйлар. Бу үзе шулай итеп акча эшләгән. Андары Аллаһ Тәгаләне сүзләре китереп шулай дип әйтә, Аллаһ Тәгалә әйтә, эй адам баласы, үз вакытыңны миңа гыйбадәт кылуга багышла. Күңелеңне байлык хисе белән тутырырмын. Һәм сине факир булудан туктатырмын. Әгәр дә син миңа гыйбадәт кылмасаң, ике кулыңны эш белән тутырырмын. Һәм сине факир булудан туктатмам. Бу күчермә мәгънә дигән сүз, ягъни бу күңел байлыгы. Күңел байлыгы. Менә үз вакытыңны миңа гыйбадәт кылуга багышла, күңелеңне байлык хисе белән тутырырмын ди. Сине факир булудан туктатырмын, имеется в виду күңел факирлыгы. Он может үзе факир булырга на самом деле, но күңел буенча ул бай булырга. Икенчесенчә, ул бай булырга может, а күңеле белән факир булырга. Әгәр дә син миңа гыйбадәт кылмасаң, ике кулыңны эш белән тутырмын ди. Һәм сине факир булудан туктатмам. Ягъни кешегә җитмәячәк барыбер. Шу белән булды. Субханакалла бихамдик, ашһаду ан ла илаха илля анта, астагфирука ва атубу илейк.